Татар яшьләре кайда гына дөньяга килсә дә, аның ата-анасы нинди генә телдә сөйләшмәсен, нинди генә океаннарны кичеп кайтмасын, Мәскәүдәме, Уругваймы, Парагваймы, Кытаймы, Кытайны бик матлый бит инде сөйләү. Һәр вакытта үгет нәсихәт бер кеше булу кирәк. Чын мәгънәсендә кеше. Мөселман шул булыр, кем сүз, куәт, хәрәкәт илән авыр хәлдә берсе икенчесенә ярдәм итсә. Гомернең хәерле дәвамында татар мөселман яшьләре, Мәскәү яшьләре, Казан яшьләре, кайда гына яшьләр булмасын, нәсихәт бер. Мөселман бул. Мөселман шул, кем сүз, куәт, хәрәкәт илән берсе икенчесенә ярдәм итсә. Нинди генә милләттән булмасын ярдәм, нинди генә конфессиядә булмасын кеше, аларга ярдәм итү мөселманның бурычы. Шул җөмләдән ил өчен, ватан өчен көрәшү, бер-береңә ярдәм итүнең иң мөкатдәс ноктасы дип әйтер идем. Илне саклау. Һәрвакытта шуның өчен без бит яшибез. Чыккан ачуларны, әгәр дә илнең, илнең яшәеше афәттә икән, син яшәгән ватан афәттә икән бүген, бу ватанда сине тилмерткәннәр икән, безне бит тилмертләр, безнең әти гел репрессированный булды. Геройның әтисен насильственно выселили, Абдуллаҗанның. Әйттем бит исемен, Абдуллаҗан, герой Советского Союза булды, тоже милициядә хезмәт итте мәрхүм, үлде инде ул. Кая гына барсак та мөселман булыйк. Кая гына барсак та томана мөселман түгел. Ә фикер йөртү мөселманы. Ә фикер йөрткән мөселман ул кадим түгел. Фикер йөрткән мөселман ул җәдид. Ул динне яхшы, ни дәрәҗә яхшы белеп, намазын да берсен калдырмыйча, һәр вакытта Аллаһның Субхана ва Тәгаләнең барлыгына, "Ва ма арсалнака илля рахмата лил галамин." Аның пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлламның хаклыгына иманда булу, ә иман береңә икен ярдәм итү. Мин менә сез тоя да башлагансыз, бер үк сүзне һаман кабатлыйм, күңелдә калсын өчен. Менә шушы береңә икен ярдәм итүдә без Бөек Ватан сугышында җиңдек. Авыр елларда җиңдек. Милләт ара татар милләте инде ул татарларның җәдите, алар бит инде сугышка кадәр динне, фәнне белгән кешеләр. Безнең әти мәрхүмнәр, безнең авылда 98% халык 300 300-гә як 240 йорт бар иде. Шунда яшәгән бөтенесе укый яза һәм диннең нигезләрен, фәннең нигезләрен белә иде. Без сугышка киткәнче белә идек. Безгә мәктәптә өйрәттеләр фән, өйдә өйрәттеләр дин. Ну, мисал өчен, мәктәптә бүген өйрәтте безгә физика предметы. Физика предметыннан бүген өйрәнелгән тема электр тогы. Укытучы безгә әйтә, электр тогы ул ирекле электроннарның үткәргечтәге тәртипләнгән хәрәкәте ди. Шуны әйтә. Икенче дәрес мәктәптә безнең Чутай мәктәбе, Балтач районы, Чутай авылы мәктәбе. Мин ул вакытта уйлый идем, Чутайдан да гыйлем берәр нокта бар микән дөньяда дип. Бөтен гыйлемнәрне безгә укытучылар. Икенче дәрес астрономия. Укытучы сөйли, тема галактика, укытучы нәрсә сөйли? Күктәге бихисап күп йолдызлар, җисемнәр, планеталар. Алар һәрберләре дә һич кайчан да егылмыйлар. Алар берсе дә икенчесенә комачауламыйлар. Һәрберләре дә үз орбиталарында, үз күчәрләрендә әйләнәләр, дип укытучы сөйли. Ә өйгә кайткач, һәрбер әтиләр, әниләр җәдит иде. Ага, бүген нәрсә булды, улым? Бүген физика булды. Нәрсә өйрәндегез? Мин әйтәм, электр тогын өйрәндек. Нәрсә өйрәндегез? Электр тогы ул электроннарның хәрәкәте, дип әйтте абый. Аннары нәрсә, астрономия булды, анда күктәге җисемнәрне өйрәндек. Ә вот ул электр тогын булдыручы кем, улым? Әйттем абыең. Мин әйтәм, аны булдыручы юк, әйтмәде. Аны тәртипләгән хәрәкәткә салучы әйттем абыең. Юк, бездә абый диләр, апай диләр. Ни өчен без әтигә әйткән идек, нишләп әти исемнәре, отчестволары белән эндәшми? Алай эндәшмә, улым, апай дип әйт. Ә мин әйтәм, ник апай? Апай русчадан родной дидерие. Карагыз әле, родной. Шуның өчен укытучыга мөхәббәт бездә. Аны сүз белән сөйләрлек түгел иде. Менә шулай өйрәтәләр. Кем тәртипләнгән хәрәкәткә салган? Синме, Абдрахман? Синме, Иван? Синме, Авраам? Юк. Менә аларны тәртип булдыручы, тәртипләнгән хәрәкәткә салучы бөек куәт кеше Аллаһ Тәгалә диде. Менә шушылай иттереп безнең яшьтән авылда динне вә фәнне бергәлектә өйрәттеләр. Бу юнәлеш безнең Россия шартында, монда без дөресен әйтергә кирәк, Москва шартында җәдитчелек бик тә көчле булды. Бигрәк тә Касыйм ханлыгында, ие, Фикрәт Әхмәтҗанов туган якларда, аның башында бит Исмәгыйль хәзрәт Яспралы торды. Җәдитчелекнең иң олуг әдипләренең берсе Касыймнан, ягъни менә китабын китердегез, Фикрәт Әхмәтҗановның авылыннан ерак түгел. Кстати, Касыймда да Чутай дигән авыл бар. Безнең авылда Чутай Касыйм. Менә нидән укыдым мин әле бу көннәрдә генә. Мөселман булыйк. Менә бөтен сүзебезне катлаулысын мин җыеп бер җөмлә белән әйткәндә, бер кешегә җайсыз икән, ярдәм ит. Менә алмый икән автобуска, ярдәм ит, кулыннан тот. Кулыннан төшеп киткән икән, синең таяну таягың. Бөгелеп алып бир, култык астыңнан нит. Ярдәм ит олы кешегә. Мәскәүдә анда бит бик тә тыгын. Эскалаторда төшкәндә, менгәндә инвалидлар өчен бик авыр. Шуларга ярдәм ит, кайсын култык астыннан тотмайдан ит. Әйтергә, абзый сиңа ярдәм кирәкмиме, фәлән төгән. Ярдәм ит. Мөселман шул булыр, кем сүз куәт хәрәкәт илән берсе икенчесенә ярдәм итсә. Бу пәйгамбәр сүзе. Шуның өчен мин булсын Мәскәү татары яше, булсын Ярославль татары яше, әллә булмаса Кострома, әллә булмаса нинди генә яшь булмасын, син мөселман икән, татар икәнсең, ярдәм ит. Руска нинди генә милләт, Аллаһ Тәбара хозурында һәр кеше дә тигез. Безгә тигезлекнең нигезендә ята. Менә бусын без нитеп әйтик инде, йомгаклап әйтик. Тигезлекнең нигезендә ята бер тәгълимат. Ул дини тәгълимат. Безне берләштерүче бөек куәт, кеше галәмнәрне, мәхлукатны юктан бар кылган Аллаһ Табарак ва Тәгаләнең берлеге. Алла һәр милләтнең үзенең Алласы юк. Мөселман булган Абдрахманның үзенә генә хас Алласы юк. Христиан динен тоткан Иванның үзенә генә хас Бог дип аталган куәт кеше юк. Иуди динен тоткан еврейнең үзенә генә хас Яхвесе юк. Чөнки ул бөек куәт кеше. Мөселманнарда Аллаһ Хак Субханаху Тәгалә, христианнарда ул Господь Бог, ә еврейләрдә Яхве. Ул төрле диннәрдә төрлечә аңлатылса да, ул бер. Ягъни без барыбыз да без бер Алланың хәерле дәвамчылары. Алланың рәхмәте белән рус та туа, татар да туа. Бу бер. Икенче дин үзе. Эй Адам, мин сине иман әһеле итеп дөньяга китердем, ата-анага аманат кылдым, ди Аллаһ Раббул Гыйззә. Менә бу насихат дип әйтеп, әйтеп була моны. Ата-анага аманат кылдым. Фәрештәләремне җибәрдем. Пәйгамбәрләремне күндердем, диде дә, мин син мөселман булсын өчен, чын мәгънәсендә хакны нахактан аера белсен өчен мин сине мин сиңа изге китапларымны иңдердем. Ә нәрсә иңдерде? Башка диндә торган кешеләргә, шул җөмләдән и мөселманнарга Тәүратны иңдерде. Ә Тәүрат Ветхий Завет. Ветхий Завет ул Җәнабел Хак Субхана ва Тәгаләнең рәхмәте илән Җабраил фәрештә аркылы Муса галәйһиссәламгә, ягъни Моисейгә иңдерелде. Ә христианнарга нәрсә? Христианнарга Аллаһ Субхана ва Тәгалә Җабраил фәрештә аркылы яңа гаһеднамәне, ягъни Новый Заветны иңдерде. Бу китаплар Коръәнгә кадәр иңгән китапларның җыелма исеме Библия. Библиянең беренче чыганагы, үзгәртмәләр керттеләр анда. Беренче чыганагы, мин моны басым ясап әйтәм, бөтен милләтләргә, диннәргә бер. Алай булгач, барлык милләтләргә, диннәргә Алла бер, фәрештәләр бер, русларда Гавриил, бездә Җабраил, барлык милләтләргә, диннәргә пәйгамбәрләр бер. Беренче пәйгамбәр Адам башка милләтләрдә дә, бездә дә. Авраам, безнеңчә Ибраһим, Соломон, аларча Сөләйман, безнеңчә Сөләйман галәйһиссәлам. Иисус, аларча Иисус, безнеңчә Иса. Ягъни мөселманнарга Мухаммад ибн Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям, ягъни барлык милләтләр, диннәр өчен пәйгамбәрләр, Алла, изге китаплар бер икән, ул очракта бер нәтиҗә ясыйбыз. Нинди нәтиҗә ясыйбыз? Ясыйбыз. Нинди генә булмасын милләт ара каршылыклар, нинди генә дини каршылыклар булмасын, безне берләштерүче бөек куәт кеше Аллаһ Хак Субхана ва Тәгалә вә аның өйрәтүләре. Алай булгач, татар белән рус каршылыгы бу абсурд. Мөселман белән христиан диненең каршылыгы абсурд. Безнең аерма фақат кайда? Испал дини йолаларны үтәү генә. Руслар вафат булса гробка салып, үгергә иңдерәләр, ә без инде матур итеп юып, аны аны кәфенләп ләхеткә куябыз. Шунда аерма безнең. Ә дини өйрәтүләрнең нигезләре бөтен халыклар өчен бер икән, ул вакытта Чеченская война, Афганская война, по сути своей есть противобожественные деяния. Шуның өчен милләт ара каршылыкларны бетерү юлы бер генә. Ул да булса дин вә фән бергәлеге. Диннең, фәннең бергәлеген кешеләргә сөйләү бик тә авыр мәсьәлә буларак, аңа мисаллар китерергә кирәк. Мисаллар китерергә Платон, Исаак Ньютон, Фараби, Абу Гали Сина, Улугбек, бу мөселман галимнәре. Ә соңыннан Альберт Эйнштейн, Александр Пушкин. Александр Пушкин һәм буларның иҗатларын белдерү, менә ул минем, бу мин сөйләгәннәр алар китапта, мин аны сезгә күрсәтәм. Менә шушы китапның 40 битендә, име, дөнья галимнәренең исламга карата мөнәсәбәте дигән бүлек бер биттә, ул 40 биттә, име, менә шушы 40 биттәге бөтен хаклыкларны кешегә җиткерә алса, кеше, менә анда язылган, выдающийся мыслитель об исламе Мухаммаде. Беләсезме нәрсә? Пушкинга тукталып калдык. Мәктәптә әти әйтә, бүген нәрсә булды? Әдәбияттан нәрсә булды? Пушкин булды. Пушкинның нәрсә өйрәндегез? Во глубине сибирский руд хранит долгий терпенья өйрәндек. А, әйбәт, әйбәт. А Пушкинның менә бусын әйттеме апаегыз? Он, Аллах милосерд, он Мухаммаду открыл сияющий Коран, да притечем мы ко свету, да падется шейтубан. Ансы нәрсә була ти? Ансы татарча улым болай була, без начар беләбез бит русча. Татарча болай булды. Аллаһ Тәгалә ул шәфкатьле, ул Мөхәммәдкә ачты балкып торган Коръән, агымсудай юнәлик без изгелеккә вә күзләрдән качсын томан ди. Он, Аллах милосерд, он Мухаммаду открыл сияющий Коран, да притечем мы ко свету, да падется сей туман. Менә шушы диннең, фәннең бергәлеген аңлаган Пушкин, ә нәрсә ди? Ярар, ә нәрсә дигән алай булгач, кайсын алыйк? Карл Маркс нәрсә дигән? Выдающие личности об исламе. Нәрсә ди? Русчасын әйтәбез. Мухаммад ранее всех распознал заблуждение идолопоклонников. И не страша смерти, стал призывать идолопоклонников к единобожию, поэтому была бы несправедливо причислять Мухаммада как великий личность цивилизации, ибо Мухаммад есть кто? Пророк, посланник небес на планете Земля. Шаккатарлык бит. Избранные письма Карла Маркса источнигы бар. Шулай булгач, әйтте Карл Маркс, ну, бездә инде русларда Пушкин, еврейләрдә Карл Маркс. Ә нидә? Татарда кем? Читтәге бик күп өяздә күп авыллар яктыра. Чөнки алар башында дин белән фән тора. Ди кем? Газиз Тукай. Гёте. Руста Александр Сергеевич, татарда Тукай, еврейда Карл Маркс, а Гёте немец. Если ислам означает покорность Богу, сказал Гёте, то мы родились, живем, умрем в исламе. Не кто-нибудь, а Гёте это. А нәрсә ди, Компартия французский Рожегороди. Нәрсә ди? Не Рожегороди. Бусын не Букай әйтә, Букай әйтә. Нәрсә ди? Для того, чтобы понимать суть ислама, надо иметь энциклопедические познания в области науки, и только тот достигает этой цели, кто, не страшась трудностей, карабкается по ее каменистым тропам. Тагын мин Карл Маркска кайттым инде. Озын сүзнең кыскасы, дөнья галимнәре, американ. Мин ярты ел Америкада торып кайттым менә шушы китапны язу өчен. Ярты ел. Ул атала «Религия, наука, основа мировых религиозных и светских культур». Бу китап чыкты. Китапны укыгач, бөтен татар шаккатты. Бу бер. Икенче, как достать книгу? 2000 бастырган идем, 1500 фәкыйрьләргә өләштем, бесплатно. 1500-ны. Вот. Мин менә дин эшендә эшлим, 20 ел, 20 елның хәерле дәвамында мәчеттә бер генә җирдән, дәүләттән бер генә җирдән дә булса хезмәт хакы алганым юк. Мин эшлим на общественных началах. Һәр көн иртәдән 8-дә килеп, кичке 6-да кайтып китәм. А живу за счет пенсии. Потому что садака җыю, башкалар исламның ул җәдид тәгълиматына туры килми.